Хәерле иртә Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Иртәгә мәктәпләрдә яңа уку елы башлана. Татарстан президенты Казандагы 175-нче мәктәпне карады. Рөстәм Миңниханов йөкләмәсе буенча биредә капиталь ремонт үткәрелде. Президент мәктәпкә керү юлларын, актлар залын, ашханәне бәяләде. Китапханәдә архитекторлар ремонтның үзенчәлекләре белән таныштырды. Ул очрашулар уздыру урыны коворкинг зонасы да була. Мәктәп территориясендә хәтер бакчасы 11 майда кораллы һөҗүм ясалган сыйныфта ачык киңлек барлыкка килә. Рөстәм Миңниханов педагогик коллектив белән очрашты. Нәтиҗәле хезмәтләрен югары бәяләде. Узган елда мәктәптә 1037 укучы шөгыльләнсә, быел аларның саны 1054-кә җиткән. 1 сентябрьдә 145 бала беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап керә. Уфада яшь осталарның эшче һөнәрләре буенча 9-нчы милли чемпионат тәмамланды. Татарстан командасы беренчелек өчен 127 компетенциядә ярышты. 24 алтын, 34 көмеш, 22 бронза медаль белән гомум командалар арасында беренче урынны яулады. Мәктәпкәчә яшьтәге тәрбия компетенциясендә Фәридә Сәләхова иң күп балл җыйды. Казан халык сәнгать һөнәрләре техникумыннан ювелир эше компетенциясендә Анастасия Иванцова белән Дилшат Әүхәдиев тә җиңүчеләр арасында. Буа районының Адав Толымбай авылында мәктәп яны территориясендә пляж волейболы өчен мәйданчык ачылды. Беренче турнирда Татарстан районнарыннан 11 команда катнашты. Катнашучылар ярышларны югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үттеләр. Шулай ук Буа районының Әл-Ших авылында авыл советы бинасы ачылды. Авыл халкын бу вакыйга белән Татарстан муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзам Гобайдуллин һәм район җитәкчесе Ранис Камартдинов котлады. Беренче сыйныф укучысына мәктәп кирәк-яраклары тутырылган букчалар бүләк иттеләр. Коронавирус белән каты авырган кешеләргә ничек тернәкләнергә, сулыш органнарын ничек сакларга, кабат яшәргә омтылышны кайтарырга. Илнең иң яшь шәһәре Иннополиста тернәкләнү курслары ачылды. Курсларга йөрүчеләрнең фикерләре белән хәбәрчебез дә кызыксынып кайтты. Миңа бик тә авыр булганда. Бик тә инде. Мен даже тырып утыра алмадым. Мәдинә Габдрахманова иркенләп сулыш алу теләген әнә шулай искала. Коронавирус белән авырмын дип һич тә уйламаган. Башта мәкерле җирдән өендә 10 көндә алынган. Аннан хастаханәгә салганнар. Үпкәсенең 75% ковид йогышы белән зарарланган. Эштән дә эшләп кайттым да инде. Иртәгә тора алмыйм. Башы әйләнә бик каты. Давление үлчәп карадык, давление бик каты күтәрелде. Шуннан соң инде аннары скорый чакырттык. Скорый чакырттык да мине Сетмой больницага салдылар. Иммунитеты көчле булган. Шулай да тернәкләнүе җиңел түгел. Иннополиста тернәкләнү курсларын уза. Һәр иртә сулыш органнарына күнегүләр ясау белән башлана. Вирус йогышы нәтиҗәләрен алдан фаразлавы кыен. Кайберәүләргә психолог ярдәме кирәк. Хастаханәдә дәваланганда куркып, өметсезлеккә бирешүчеләр дә очрый. Әйе, психик яктан өметсезлеккә бирешеп, дәвалануга ышанычлары югалган авырулар да бар. Аларга булышабыз. Авыруларны физик яктан гына түгел, психик яктан да дәваларга туры килә. Хәзер Иннополис поликлиникасында көн сайын дистәләгән кеше тернәкләнә. Өлкәннәрне дә, яшьләрне дә дәвалыйлар. Коронавирус аларны да кызганмый. Үзәк Казанның җыенчы хастаханәсенә карый. Юлламаларны шунда бирәләр. Мәдинә Габдрахманова дәвалау курсын тәмамлап килә. Төрле беткәч, ковидтан прививка сатырга уйлый. Хәзер аның өчен яшәү өметле мизгелләрдән тора. Мәйтәм, минем балаларым бар, мин аларга кирәк мәйтәм. Аннан соң инде иптәшем бар мәйтәм. Мин мәйтәм, нишләп үлеп китәргә тиеш. Мин мәйтәм, яшәргә тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Кайгылы хәбәр. 30 августта РСФСРның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Бөек Ватан сугышы ветераны, күп санлы сугышчан һәм дәүләт бүләкләре иясе Романычев Михаил Иванович 97 яшендә вафат булды. Ул 25 ел дәвамында Лаеш районының Комсомольский совхозын җитәкләгән. Татарстаннан читтә дә үз казанышлары белән дан тоткан һәм республикабызның кошчылык үсешенә бәяләп бетергесез өлеш керткән шәхес. Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы мәрхүмнең туганнарының һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклаша.
Башкалабызның Милли китапханәсендә туган телләр һәм Татарстан Республикасында халыклар бердәмлеге елына багышланган чаралар кысаларында этно-стартап форумы узды. Әлеге форум милли компонентлы халык кулланышы продукциясын җитештерү аша Россия халыклары мәдәниятен саклап калуга һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән. Иң мөһиме, яшь эшмәкәрләргә аларның инициативаларын ачыклау, ярдәм итү, алга этәрү буенча мәйданчык. Форум Казанда 18-35 яшьлек 100 катнашучыны җыйды. Катнашучылар бөтен Россиядән килгән. Этник проектларны Пермь крае, Мари-Эл, Мордовия, Удмурт Республикасы, Түбән Новгород, Оренбург, Ульян өлкәсе вәкилләре тәкъдим итте. 3 көн дәвам иткән форумда яшь эшмәкәрләр тренинглар һәм мастер-класслар үтте. Әйдәп баручы эшмәкәрләр белән аралашты. Әлеге проект Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министрлык ярдәме белән тормышка ашырыла. Этно-стартап форум проекты ул яшь төрле юнәлешләрдә милли проектларның авторларына бер шундый мәйданчык, бер яктан бер-берсе белән танышу. Чөнки алар һәрберсе проект авторлары гына түгел, алар стартаплар авторлары. Чөнки алар менә шул үзләренең булган идеяда эшмәкәрлек мөмкинлеген күрәләр. Һәм безнең максатыбыз менә шундый кызыклы, сыйфатлы проектларны бергә туплап, бер-берсе белән аралашу мөмкинлеген булдырырга, экспертларны чакырырга һәм инвесторларны чакырырга. Җыелыш форматында күзгә-күз карап аралашу мөмкинлеге, теге онлайн форматта гына түгел, офлайн форматта. Иң яхшы товарлар республика көнендә шәһәрнең үзәк мәйданчыкларында тәкъдим ителде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның Акбарс көрәш сарайында җәйге Манзара спорт музыкаль бәйгесе узды. Абсолют батыр булып көрәш буенча Россиянең спорт остасы Булат Мусин калды. 100 мең күләмендә акчалата приз белән бүләкләнде. Чувашиядән Ринас Садаров, Лаештан Муса Галләмов үз үлчәмнәрендә җиңеп чыкты. Призлы урыннарны алган көрәш осталарына призлар тапшырылды. Biz бик инде сагынып искә алабыз 10 август көннәрендә элек Татарстанда районнар арасында үзәк стадионда спартакиада ярышлары үтәдер. Һәм шуның иң үзәгендә булып торадыр безнең татар көрәше. Һәм бүгенге көндә моны шуны кайтару йөзеннән дә һәм республикада бүтән спорт төрләре белән бергә көрәш бәйгесе үткәрүгә дигән фикер килде. Biz элек район батырларына җыйган булсак, хәзер инде төрле үлчәү берәмлекләрендә җиңүче калган 5 унлыкка кергән кичле егетләрне җыябыз. Монда гади генә теге ярышка килгән кебек килеп булмый. Шуңа күрә иң асыллар, иң ныклары әйтик инде естественный отбор узган егетләр монда. Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı günler Rüşet Efendi. Hayırlı günler. Hatırım yalışmasa, o hocalıgındağı sıngı isap alу mından 55 yıllıkına ötkerілген idi. Gayette 10 yılga bir ötkeriletiğini biledireyim. Yani işep mine vakit 2 mertebe kemedi. Сенапта сөздері сәйтәс, бұл толысынша үткәрі тұрған біздің исәпке алулар, алар 10 елға бір үткәрілер. Менә бұл біздің 2005 елда шыққан 108 федераль закон кысаларында біз бұл ел үткәрәбіз микропереписні. Ау құжалығында исәпке алуны микроперепис деп атала. Ол енді біздің 1 августтан башланып кетті. Бұл вакытта арасы 5 ел ішіндегі үзгәрішләріне исәпке алачак. Соңғы 5 ел ішіндегі? Соңғы 5 ел ішіндегі исәпке алыначак. Mikro isep degenden ol нәрсәне аңлата? Mikro isep ул теге шамалап кына санаумы, әз генә өлешен санаумы микро. Микро әз дигән сүз инде ул әлбәттә. Без бит инде хөкүмәт карарлары нигезендә эшлибез. Менә 1315 федераль безнең карар бар. Ул менә 2021 елда авыл хуҗалыгында исәпкә алуны, микроперепис рәвешендә исәпкә алуны раслый торган карар.
шул карар нигезендә без ауыл хуҗалыгындагы булган 30% бөтен булган объектларны исәпкә алырга тиеш булачак. Эштән бер өлешен Бу сынапта инде 3-тән 1 өлешеннән дә кимрәк тәле була. 30%. Зур җитештерүчеләрнең аннан соң крестьян фермер хуҗалыкларының отчетлары, миңа калса эшләре отчеттау беленә торгандыр. Алар да катнашамы? Без әйтәбез инде менә үзебезнең отчет бирә торган бөтен ауыл хуҗалыгы предприятиеләре, безнең бу ауыл хуҗалыгын исәпкә микропереписка керәчәкләр, крестьян ферма хуҗалыклары, 420 мең шәхси хуҗалыклар, 1300-дән артыграк безнең әйтәбез инде бакчачылык ширкәтендә безнең теркәлгән бакчачылар да керәчәкләр. Шулай булгач, менә бу саннар инде безнең һәрбер районда, муниципаль районда, авыл җирләрендә билгеле, аларны сан алучы кешеләр безнең алар статистика бүлегенә эшкә алынганнар, аларның инде бу эш планнарында каралган. Безнең халык үзегез беләсез, теге мәгълүм мультилимдагы шикелле санауны яратмый. Чөнки санаган алмагачларымнан, санаган карлыганнарымнан салым салмагайлар дип куркам. Менә шундый каршылык булмадымы икән халыктан? Сезнең менә бу сүзегез белән килешәм, фикерегез белән килешәм, чөнки халыкта нидер курку хисе калган булган элекке елларда, ул инде менә 50нче еллардагы булган салымнар, алмагачка салым яки сарайга салым, малга салым күпмедер халыкның хәтерендә кала. Ләкин менә соңгы елларда үткән 2006 елда, 2016 елда үткән безнең ауыл хуҗалыгын исәпкә алу булган вакытта аларның нәтиҗәләре буенча халыкка бирелә торган субсидияләрнең барлыкка килүе, ауыл хуҗалыгын һәм анда яшәгән кешеләргә карата бирелә торган яңа программаларның барлыкка килүе, ул менә бу шикләрне күбесен инде битерде дип әйтәбез. Ләкин әле шундый сораулар бар. Мин менә бу бакчадагы бөтен үземнең яшелчәмне күрсәтсәм, теплицамны күрсәтсәм, нәрсә булыр микән дип кеше барыбер безнең сан алучыларга сорауларын бирәләр. Инде бөтен менә эшләнгән эшләр, алар бит хәзерге вакытта масса күләм мәгълүмат чаралары аркылы тиз арада басылып чыга. Интернет аркылы да, сайт аркылы да, Instagram аркылы да кеше бер-берсе белән аралашып тора. Шуннан соң инде менә дөрес мәгълүматны биргәннән соң ул сораулар юкка чыга дип уйлыйм мин. Ул мәгълүмат алу дигәннән исәпкә алучылар аны үзләре күрергә тиешләрме, тотып карарга тиешләрме, татармыш әллә аның сүзенә ышанырга тиешләрме? Әйтәбез бит инде алар һәрбер йортка, һәрбер шәхси хуҗалык буламы, предприятие буламы, керәләр, бакчага да керәләр. Шуның өчен без менә сан алучылар белән районга чыкканда үзебезнең журналистлар белән дә шул вакытта ТНВ каналы журналистлары да чыктылар. Районнарда ничек сан алу бара, исәпкә алу бара, аларны без күрсәттек. Әлбәттә, кешеләр күрсәтләр бакчадагы булган үзләренең хезмәт нәтиҗәләрен, теплицаларын, йортларын, хайваннарын күрсәтәләр. Әлбәттә, күрмичә торып, әйтәбез инде ул мәгълүматны планшетка гына кертеп булмый, күбесе күреп язалар. Закон кысаларында ул бит инде әйтәбез сорау алу белән дә кешенең сүзенә ышанып та язырга була. Чөнки ул мәгълүматлар безнең бит әле яңадан чагыштырыла. Шунда ук булган ветеринар хезмәт безнең бар, ГАИ хезмәтләре бар безнең гостехнадзор хезмәтләре, анда булган техникалар бар, исәпкә басылалар. Шул мәгълүматлар безнең чагышамы икәнен дә без бу микроперепис биткәннән соң яңадан тәңгәл китереп караячакбыз. Бу исәпкә алуның нәтиҗәләре басылып чыгачакмы һәм аларны кайчан күрергә мөмкин булачак? Менә соңгы әйтәм инде хөкүмәт карары нигезендә 2021 елның декабрь аенда беренче нәтиҗәләрен без халыкка игълан итәчәкбез. Ул инде хөкүмәт карары белән Татарстан стат мәгълүмат чараларында бирәчәк, мәгълүмат чараларына бирәчәк. Инде тулаем алганда бөтен микропереписнең нәтиҗәләре 2022 елның декабрендә бастырылып чыгачаклар. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт сезгә дә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам, хөрмәтле телевизор караучылар. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.